MTV. Сәлем Татмус ТВ каналын һәм әлбәттә тәмле көрәш тапшыруын яратып караучы телевизион тамашачыларыбыз. Һәр атнадагыча бу атна иртәсен дә сезнең белән бергә пешереп башларбыз. Яңа сезонда мин Булат Бәйрәмов кагыйдәләрне үзгәрттем. Хәзер студиядә бер генә кунак һәм аның көндәше син. Әйе дуслар, сез үзегезнең кызыклы, оригиналь, катлаулы рецептларыгызны юллап бездә безнең тапшыруда күк маратабасын ота алачаксыз. Ләкин барда сез уйлаганча җиңел булмаячак, чөнки безгә чынлап та шын хуҗабикәләр киләләр, уста хуҗабикәләр. Әйе, нәкъ менә син үзеңнең кызыклы, оригиналь рецептыңны безнең тапшыруга юллап күк маратабасы ота алачаксың. Ләкин барда сез уйлаганча бик җиңел булмаячак, чөнки безнең тапшыруыбызга шын хуҗабикәләр, уста хуҗабикәләр килә һәм каршы алыгыз. Бүгенге тапшыруыбызның кунагы бик уста, бик матур, бик чибәр, бик мөлаем җырчыбыз Татарстанның атказанган артисты Лилия Муллагалиева. Лилия, сәлам. Сәлем Булат. Сәлам. Хәерле иртә, дуслар. Хәерле көннәр, бүләкләр белән килгәнсең. Әлбәттә, каягына барсак та бит инде бүләксез йөрергә ярамый. Мин инде башта чайник алып килермен, аннары кружка алып килермен дип уйладым. Ансын самовар. Аннары самовар да, аннары уйлыйм, юк, туктале. Лучше татар халкы чәй эчәргә ярата шулай бит. Шуңа күрә шундый бик тәмле татар чәй мин алып килдем. Үләнле, рәхәтләндереп, менә чәй эчәрсез. Рәхмәт, менә чәйник алып килгән булсаң, синең чәйнектә кайнаткан да булыр, безнең пешергән дә булыр. Һәм инде тагын безнең традицион журналыбыз Әниләр һәм бәбиләр проекты язылган менә шундый матур журнал. Рәхим итеп Кабул итеп алыгыз дигән. алыгыз. Монда син дә бар. Миндә бар. Һәм минем гаиләмдә бар. Әниләр, бәбиләр барыбыз да монда бар. Яхшы. Бик зур рәхмәт. Бүләкләрне кабул иттек. Тапшырыбызны Башлыйбыз. Алда әйтеп киткәнемчә, тапшырыбызның кагыйдәләре бераз үзгәрде. Хәзер безнең тамашачыларыбыз рецептларны юллый да, сез шул рецептлар буенча пешерергә тиешсез. Бүгенге рецептны исә Лаишта яшәүче Альмира юллады. Альмира турында мәгълүматны экраннарда карабыз. Альмира Рауль кызы тумыштан камыр ризыкларын ярата. Үч пишмак, бәлеш, манты, бавырсак, чәкчәк. Юк, дуслар, бу рэп түгел. Бу Лаиш кызы Альмира. Тумышы белән әгер җыякларыннан булса, хәзер ул кияүдә. Балалары, оныклары белән гөрләшеп яшәүче Альмира ханым безгә гади булмаган бәлеш рецептын юллады. Әлеге бәлешне ул үзе уйлап тапкан һәм әгерҗе бәлеше дип атаган. Менә шулай, әгерҗидә туган, Лаишка кияүгә чыккан, хәзер Лаишта яши, әгерҗе бәлеше пешерергә туры киләчәк сиңа. Менә, кара ул. Ә сез бит миңа әйттегез шурпа пешерәбез диye. Син безне әйткән сүзгә дә ышана башласаң инде, Лилия. Бу алай кызык булмый, менә син нәрсә пешерәсеңне белеп килгәндә, Ну, түгел инде бабай. Менә моны пешерәбез. син беләсеңме, шурпа ул катлаулырак. Шуңа күрә Ну, миңа калса мин аны теге нәкъ үзбәкчә итеп пешергәнем юк иде. Шуңа күрә мин бәлешне рәхәтләнеп пешерәм. Ие. Ну, менә монда имен Булат, менә игътибар белән карасаң, шуның хәтлек матур иттереп бизәлгән. Минем инде гадиерәк бәлеш була торган. Бүген беренче тапкыр менә сезнең студияда мин шушы матур бизәлгән бәлешне пешереп караячакмын. Һәм инде аның чыгачакмы, чыкмаячагына бары тик син генә гаепле булачаксың. Лилия, гаепле мин түгел, Альмира дигән. Альмира. Карале, монсы бер икенчедән әлбәттә аңлашыла. Синең нәкъ менә шулай булырга тиеш. Bütün bizəklləri, bütün şəşəkləri урында, bütün tacları yəmə. Əgər də alay bulmasa, Tabağı miniki түгел. Layışqa. Әйе, монсы бер. Икенчедән бу бәлеш эчендә нәрсә бар дип уйлыйсың? Менә нәрсәдән пешергән дип уйлыйсың? Ну, бәлеш инде ул ит белән бәрәңгедән, бурайдан, җимеш, җимеш бәлеше була бит инде изеннәр белән. Серне шишәм. Мин үзем дә әгерҗене кебек. Бездә бурай пешермиләр, кабак бәлеше пешермиләр. Бездә Ит бәрәңге. ит бәрәңгеле бәлеше. Ну, бездә шулай ук, безнең бит инде Актаныш кызы, шуңа күрә бездә ит бәрәңгеле бәлеше. Әйе. Бу 100% шулай. Ну, менә нинди ит булуына да карый бит әле ул. Ярар, антысына инде калтырмабыз әйе. Сары итеме. Бездә сыер ите менә. Ну, ярар, иттек. Алайса, бәлешне Шәре пешерәбез. башлыйбыз, Аллага тапшырдык. Лилия, мин сиңа уңышлар теләп калам. Һәм Альмирага да зур уңышлар телим. Мин әлбәттә инде күбрәк җанатам безнең телевизион тамашачылары өчен. Яме. Шулай Лилия. Шулай киттек. Бәлешебезне пешерә башлыйбыз.
Я Лилия, айда Аллага тапшырдык. Бәлі жаушысы келе башлады инде. Да, башлыйбыз. Беренче эш итеп мин камыр басам. Әлбәттә. Ә мин сиңа инде төп иратларның яраткан эше ул суган турагын тапшырам. Чөнки мин елыйм һәрвакыт суган тураганда. Кайсы тактан булат? Лилия, беләсезме? Өйдә дә минем төп эшем бар, менә. Да, менә бит ничек туры килә. Пешерәдер инде, пешермим дуслар. Мин өйдә бердән-бер эш башкарам, ул да булса шул суган турагы. Мин башкарса, ничегрәк кирәк, иррәк кирәкме? Ну, Илсур ничек турай? Юк, Илсур суган турамый. Улың турыймы? Үзем турыйм. Мин яратам кухняда үзем генә мәшәләнергә. Менә уртача тураям, ирдә булмасын, вакытта булмасын. Ә инде камырга без салабыз. Су, мин бөтенсен дә күз белән карап кына эшлим. Син комментарийлар бирергә күнеккән. Ниме өчен син бит турый филә хәзер әйберләр пешерәсең бит. Дуслар, май. Да. Монда кара мин сөйләмәсәм дә була икән. Майны әзрәк күбрәк салсак инде тәмнәрәк булачак. Шуңа күрә майны жәлләмәгез. Монда татар халык мәкаләсе төшән, май ботканы бузмайды. Шундый принцип буенча эшләргә кирәк. Я Лилия, шундан тагын ниләр эшлисең? Киттек. Ак майдар салмыйсыңмы ни? Юк. Кемдер әле майонезлар тундыра бит. Ну, беләсеңме, авылда чагында эме мин кефир да, майонез да, йомырка да, сөт тә сала торган идек. Ну, менә иң җайлы камыр шушысы. Туз салабыз. Тузны онытмыйк. Карале, ярый бит. Һәм мин әз генә шикәр салам, чөнки камыр татлы, тәмле булырга тиеш. Ул итле булса да, шуңа күрә бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эретеп салдың син аны. Әйе, мин моны Карале. ул безнең шикәр Җибә җигә. шундай. Менә монда. Баграк тур әзрәк. Чуть-чуть генә Мин баграк. дә гел эрет турыдырым, ярар. Бу пловка турган кебек. Шулай итәбез дә. Кара Лилия, силәр яңалыкларны әйдә. Яңалыклар, нинди яңалыклар? Синең яңалыклар, синең тормышың яңалыклар бик күп икәнен мин беләм. Әйе. Мин сөйләү бер, син үзең сөйләсәң икенче бөтенләй. Так, безнең таба бит менә бу име? Әйе. Моңа безнең камыр. Мин мондый да гомергә пешергәнем юк. Лилия. Минеке теге янып беткән элеккеге кара табалар. Шима. Миңа даже Инстаграмда бәйләнәләр. Жу табаларың дип. Ничек мәйтәм жуасың, аңа бит инде уже 60 ел табага. Ничек жуасың? Аңа иң мине шунсы тәм. Дип уйламыйдырым да. Юк, минем әниемнең әнисенең, Илсурның иремнең әнисенең табалары икән. Әй, ул вакытта әле Күкмара заводы беренче табалар чыгара башлаган ди, шундан барып алган ди. Һәм инде шул табага буыннан буынга әле үзенең балаларына да, кызларына, малайларына да, улларына да, киленнәренә дә калдырачак шул табаны. Әйе. Шулай бит, Лилия. Шулай. Әйе, инде без сөйли торгач килеп җиттек иң мөһим бер урынга. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Күкмара металл савыт-саба заводы, акционерлык җәмгыяте. Сез миңа элеккесендә бүләк иттегез. Әлбәттә. Исәндер бит әле ул. Әле хезмәт бит. Плов пешерәм, голубсылар пешерәм, шунда галәмәт шундай тәмле. Менә Күкмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлы өчен әлеге заманча савыт-сабаларны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Шулай ук дуслар, Күкмара заводының фирменный кибетләре дә бар. Әлбәттә, Күкмараның үзендә һәм Казан шәһәрендә Павлюкин урамы 114 адресы буенча урнашкан һәм Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк Сәүдә үзәгенең беренче катында. Килегез, алыгыз шәп табаларны, кәчтүрләрне, казаннарны тиеп алып кайтып китегез. Зур рәхмәт спонсорыбызга. Шундай әйбәт табалар. Шундай әйбәт табалар. Үзебездә шулай Татарстанда чыгарган әйберләрнең күбесе шундай әйбәт. Шуңа күрә сөенеп, шатланып, үзебезнең ризыкларыбызны үзебездә җитештерелгән әйберләрдә пешерсәк яхшырак. Әйе, үзебезнең бәлешләрне үзебездә ашасак, дигән шәп булыр иде. Я Лилия, синең иң зур яңалыгың Ул да булса минем концертым. Синең концертың менә Иҗат кичәм. Алла бирсә, ие. 2 шатнадан 29 сентябрь Пирамида күңел ачу үзәгендә. Минем иҗат кичәм булачак. Һәм аның концертының исеме дә Мин дип атала. Ни өчен мин аңлатып Ни өчен мин? Чөнки бунда минем бары тик үземнең тарафтан иҗат ителгән. Мин бит соңгы елларда үзем язам җырларны, көйләрне дөресрәк име? Ягъни композитор. Ну, композитор түгел инде. Ну, шулай да менә ниндидер миндә илаһи көч. Бигрәк тә Ильястан соң минем шундый артты. Бу Ильяс төпчек. Әйе, төпчектән соң инде. Әлегә төпчек малай. Әйе, әлегә төпчек малай. Һәм инде шуңа минем теге уйламагандан итмән дә шундый күп җырларым язылды. Мин аларны бөтенсендә халыкка тәкъдим итәсем килә, чөнки иң билгеләрен әйтеп булсын инде. Иң билгеләре без бит авыл кызлары. Әйе. Бәби көтәбез бит әле. Әйе. Әнкәй бәгърем көтәсеңдер. Кайту, аларның барысы да теге үзенә күрә. Башкалар да башкарады генә түгел. Ну, Айгөл безнең менә Айгөл белән дуэтларыбыз бик күп хыял канатында, теге яр буенда хылтыр-хылтыр. Ансы да минеке. Хылтыр-хылтыр йөргән иде. И аннарысын
Менә чит регионнарга барабыз да сабантуйларга име. Әйе. И анда безнең минем җырымны җырлыйлар башкалар. И белмиләр шуның күйе минеке. Шуңа минем инде Австралиядә аборигеннар башкара. Юк, Мәсәлән. ну Австралиядә түгел, башка илдә инде. Менә миңа үземә видео җибәрделәр. Әле аны кемнекедер дип әйтәләр, менә шунысы обидно. Шуңа инде мин үземчә мәйтәм. Әлбәттә, битне анал битне синең җырын башкарган өчен алар акча түләргә тиеш, процентлары килергә тиеш. Ну юк, ансы инде икенче вопрос, как бы ансы не важно дигәйме. Әйе. Барыбер халык белергә тиеш кем иҗат иткән сүзләрен, кем иҗат иткән көйен. Шуңа күрә мин инде соңгы елларда 100% үземнең җырларымны җырлаганга күрә репертуарымда име. Мин аны халыкка тәкъдим итәсем килә. Һәм бу минем бар тик үземнең җырлардан гына торган кичәм булачак. Ну анда башка артистлар да катнаша. 100% синең җырлардан. Әйе. Башка артистлар катнашканда синең җырларың башкарамы? Әлбәттә. Суган тагын кирәкме? Суган виз тура бетерәбез. Суган чем күбрәк, бәлеш тәмлерәк була. Аннарысын шунысы бар. Шунысы кызык. Мәсәлән, мин китап чыгарам үземнең. Шушы җырларым кергән 50 җырым. Бүгенге көндәйме? Автобиографик. Юк. Бу шундый кызык китап була, чөнки анда теге просто текстларына түгел, нотасы белән бергә һәм шулай ук минем җырларымның авторларына бәйлим, биографиясе һәм безнең бергә төшкән общий фотолар. Һәм мин аны халыкка бүләк итәчәкмен. Шушы 29 көнне Кем менә билет ала? Билет ала дип менә һәрбер билетка бер китап түгел, бер гаиләгә бер китап әйтик. Чөнки менә күп кенә бәйрәмнәрдә шулай ясыйлар. Гаиләгә берничә китап бирелә дә менә әле күптән түгел генә бер концертта булдык. Ул шул китапны сатып йөрделәр. Бу бердә яхшы күренеш түгел. Мин үземнең китабымны сатканнары теләмим. Безнең татар халкы бигрәк эшмәкәр инде. Безнең камер әзер. Хәзер. Әйе, шундан. Минем суганнарым әлегә әзер түгел, чөнки мин бирелеп менә исем килеп тыңлап торам. Сине шуңа күрә бик акрын эшлим. Әйдә без хәзер суган тура битерик. Бәрәңгене итне күчереп, безнең булатып әзерләп куябыз. Әзерләп куябыз да кабаттан очрашабыз. Дуслар, шулай итеп безнең бәлеш тиздән мичкә керәчәк. Алла бирсә. Безнең духовкага дип әйтик инде без. Я Лилия. Суганнарны яхшы турадым. Суганны шундый әйбәт турадың, Булат, молодец, син вообще уңган. Әйе, баштан сыйпап та җибәс килә шул. Я Лилия. Сорау, әлегә ши тор, яме? Сәбер сорау бирәм, син соңгы вакытта Instagramда ашарга пешерергә өйрәтә башладың кешеләрне. Үзеңнең фолловерларны дип әйтик инде без. Юк, мин бик сирәк керәм. Мин менә чындырысын әйткәндә, теге өйдә бит инде балалар күп булгач, кунаклар гел булгач, тиз-тиз генә нәрсәндер эшләп тыгарга кирәк. Шунда менә мин бер көнне чәк-чәк пешердем, име? Конечно, бик күңелле ул. Халык белән шунда эшләү, но ул бик озакка сузыла. Шуңа күрә мин инде теге телефонда карарга кирәк, пешерергә дә кирәк. Вообще яратып бетермим анда әйберне. Синең белән балаңа әйтеп булмыймы, телефон тотып җирсен дип? Юк, алар телефонда алар да. Юк, аларның сабырлыклары җитми. Вот. Значит, минем итем әзер. Штатив ал, яме, штатив дигән. Ну да, или шулай. Юк, минем анда бит барып комментарийларны укып йөрим менә шулай иттереп. Аны шунысы да бар бит, аларга җавап та бирергә кирәк. Нишләп мин комментарийны укымыйсың диләр. Ә мине укыйсы килә, аралашасы килә. Син аларны әле монда пешерергә өйрәтә әле тагын. Вот. Сиңа дәгъва да белдерәләр, а? Вообще. Так, нишебез, бутыйбыз. Яра, юк, мин сорап бетермәм. Бу ни өчен эшләнгән эштән? Гомумән кирәкме ул? Инстаграммы? Рәхмәт әйтүчеләр булдымы соң? Лилия, рәхмәт, бу безгә ярдәм итте дип. Миңа директорга яздылар, Аллага шөкер, вот сезнең белән шуның хәтлек рәхәт, шундый әйбәт булды, безнең күңелле булды, шундый. Хәзер мин менә да бутыйм, потому что бу безнең совет кичкенә. Монысын әзерләп менә да куеп торам, бу безнең кичкенә. Так, бисмиллахир-рахманир-рахим. Итне бушатабыз. Монда шундый күңелле. Теге прямо эфирдан ким түгел. Хәзер безгә килгән әнә сораулар кирәк. Лилия бәлешкә тузны күпме сала дип. Син туз салдыңмы әле ул? Юк, мин бәлешкә дә бөтен нәрсәгә күзем белән карап кына салам. Теге даже кыяр тузлаганда да мин уже белән рецептны чувствую кулым белән. Шуңа күрә бердә ни ялгышканым юк. Менә Instagramда пешерә башлагач синең подписчикларың артты. Шуңа карап. Подписчиклар юк. Син тикшереп барасыңмы?
Минем 50 мең булды. Менә беләсеңме, Булат, подписчиклар арта шул вакытта, кай вакытта син куясың берәр не торак шундый кадр. Мәсәлән, без ял итәргә баргачтан, минем берничә матур гына нәрсә ул? киткән, аяклар, бутлар күренгән фотолар килеп китте. Лилияны. Анда ул бот инде бөтен Татарстанның, даже Рәсәйнең ниендә булды. Ул ботны инде анда нәрсә, алар самыйланы кызык шундай. Берсе яза, икенчесе шуңа җавап бирә. Ник ул ботын комга тыксын, мен дөньяга Ходай Тәгалә шуны бот биргән. Ә мин аларны укыйм, миңа шундый кызык. Так, бу бурыч ничек салабыз? Балерина ботларын күрәсегез килсә, балет карарга барыгыз. Ә моны ничә тәбез без? Моны бурып саларга. Юк, мына буйга салабыз аны. Только син тутырып ташламайын да, авызга да. Юк, инде бераз булсын, мин бурычты яратам. Булды. Каян беләсең, бәлкем Альмираның бәлеше теге, әгерҗи бәлеше. Юк. Булды, всё булды. Әзгенә инде. Курылы, рәхәтләнә. Бәлкем мин җиңүн телимдер. Да. Син точно кукмараны табасын Альмирага бирәсең килә. Мен чувствую инде. Да. Бөтөрмә, ярар, бутлар белән аңлашылды. Фотоны алып аттымы инде син? Алып атмадым инде, алып аттым инде. Карасам буламы? Пожалуйста, кирип кара. Ярар. Булат, менә шунысы бар, менә мин идә пешергәндә һәр вакыт бер 3-4 төрле итне кушам. Каз, үрдәк, анда сарык, Чакырга без килеп китербез. Менә монда безнең, конечно, берне төрле ит булды, но без инде моны илешеп пешергәч, бу бик тәмле булырга тиеш дигәнчә. Шуңа күрә итегез күпме күбрәк була, шуның хәтлек әйбәтрәк. Күбрәк булган сайын, Һәм аннары итнең сезгә вегетарианнарның кунакка килүе. Так, булды буга инде бу. Мин моны бик тырыша тырмаша бу кичкенә генә савытта әйләндердем. Лидия булдырдың. Булгандыр дип уйлыйм. Салык та затык Син моны күтәреп монда куй, пожалуйста, Булат. Монда куй. Минем шибәлеш ашыйсым килми, шибәрәңге белән. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Лилия, ярар, кунаклар син кунаклар еш киләме? Еш килә. Без Ким гомумән, дигәндә бер төрлечә кой вакыт көн сайын минем дә менә мәсәлән апалар күп бит инде, туганнар күп. Аларның балалары Казанда яшәгән дә бар, Шалда яшәгән дә бар. Аларның балалары җәй буе бер 2-3 тапкыр бездә кунакта булалар инде, атналап. Шуңа күрә син җыеп ятасыз. рәхәт, вообще күңелле бездә. Лилия, без моны хәзер озатабыз бит инде. Әйе, матурлап. бит. Ута матурлап дигәннән син чәчәкләрен сыңнан ясыйсыңдыр бит аны. Менә хәзер бер мәлин дә ябабыз, чәчәкләрне Чәчәкләр ясыйбыз. сыңнан булачакмы? Әйе. Шып чыккандыр. Юк, сырады бер Бергәме? чәчәкләр белән бергә. Ярар, барысын да хәзер дуслар без моны ясыйбыз да, чәчәкләрен куябыз да, озатабыз. Мишкә булганда пешергә тиеш, ә сезнең белән бу вакытта Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәшебездә реклама карыйк. Шулай итеп, бисмилләне әйтеп, бәлешне озаттык. Молодец, афәрин. Бик матур бизәдең. Мин аны хәтле булыр дип уйламаган идем, көтмәгән идем сине. Син бик оста. Тырыштым инде, тырыштым. Чөнки мин беләм, Лилия инде ул хендмейд дигән нибәрләр белән шөгыльләнә, үзенең бакчаларында үзе матурлап бетергән янда. Теге төрле шарчыклар, нәрсә шарлавыклар, нибәрләр. Мәш килгән дип Силеп бетергесез инде уңганда. Лилия, бәлеш пешкән арада Нишибез? без яңа рубрика кертергә булдык. Бу рубрика шигырь укыйм котырып дип аталачак. О. Менә сентябрьнең 1нче атнасы узып китте дисәк тә була. Балалар мәктәпкә бардымы? Әйе, Аллага шөкер. Олысы? Шуны хәтлек сөйнеп бардылар. Олысы ничәнче? Улыбыз Данил 9-нчы класска, кызыбыз 3-нче класска китте. Улыбыз садикка, яслигә китте. Яхшы. Алар укыган арада без дә бераз укып алырбыз синең белән. Менә бу шигырьләрне безгә рецептлар белән бергә шигырьләр дә юлладылар. Безнең бик актив, гомумән бик иҗади телевизион тамашачыларыбыз. Менә шу шигырьләрне алар берәр генә куплет без аны сәнгать итеп укып бирергә тиеш син белән. Син, бер мин. Берсен мин әйе. Әле син кайсын башлыйсың? Син беренчедән башлыйсың. Әйдә мин беренче башлыйм. Әйе. Әйдә. Димәк, сиңа Данияр 7 яшь Арчадан. Инде шигырь юллаган. Матур итеп яме. Бүген бездә зур бәйрәм, 1 сентябрь. Чәчәкләр тотып кулга, мәктәпкә барам мин. Алла бигрәк күңелле. Рифмасы кая? 7 яшь, молодец, 7 яшь өчен бик әйбәт. Наил Крутой. О, вообще 9 яшь Казан. Уку елын озак көттек. Мин укырга яратам. Мәктәпкә әйберләр алып, акчабыз бетте. Бу гаиләдәге киттем акча.
Балаларга, ну... Yok, men so'ramayman, bo'lay g'ana. Yo'q, aytdim deb endi kerak yo'q. Malayga qizgami? Albatta qizlar bit endi 3-4 kulmak kerak, sarafanni tegisimisi kerak. Erlaring ular bisharaqaylarni shunday yuraver endi. Daniel Jeringni mana 2 yil bo'yi xabar bergansiz. Yo'q. U bu yil naq o'sdi, 12 santimetrga o'sdi. Shunday uzunayib ketdi, hozir 1.81 bo'yi. Botinkasida 45 почти shalvarlarida. Kiyimlaring kerak bo'lgan bit endi. No, aytisining hali Ilsur bilan da sho'yashib o'tirdik. Men kiyimlaringni kiyib barsin dedi, men aytdim. No, sening kiyimlar bilan hozirgi yoshlar olay kiyinish endi. Men birinchi sinfga borgan kiyimlarni kiyib barsin balam deb. Yarar, agar ishonchi, agar. Aliya Maturqa 7 yosh soba. Maktabdagi birimni eti ishlay olmay. Amin ikili olsam, ular ashulanalar. Bik motor shehri bo'lgan bu. Kerak bunda ikki yozasi kela boshladi. Ayda yozib ot. Ayda yozib. Maktabdagi birimni eti ishlay olmay. Amin ikili olsam, ular ashulanalar. Ay, menavit. Siz Lilian Larin 51-chi jara. 50 jara bor ekan, 51-chisi. Ishlarga buluşasın balalarına maktabda. Qizim bilan endi o'g'lim endi yerlashdi endi bulay o'zi ishlaydi. O'g'limning endi bilimlari men ishlay olmayman endi. Hali kishisiga halim yetadi. Deb turasizlar, o'zing so'rab berding, o'zing javob berdim bo'ladi. Dedi shulay bitingdi. No, вот. Albatta. Yarar. Albert Petrashskiy 6 yosh. Hozir bolalar endi o'qiydi yozadi bu. Alif ba o'qiyim bugun. Maktabni bik yaratam. O'qituvchi ikili qo'ygan Israfilovni qartlari. Bu Israfilovni o'qituvchi endi-da. Endi. Ulan. Bu balani 6 yoshdan maktabga bermasalarda bo'ladir edi endi. Ey jonim. Balaqay. Bu talant. Bu balada talant. Da. Ketdik дальше. Gulnaz Misharочка 10 yosh Nurlat. Maktab formasini kiyib, bo'qshamni osdim. Anda o'xsha yo'q. Nega u menga? Sen aytib qo'yding. Bo'qshamni degan sizda bo'qshab yashmaylarmi? Yo'q, men eshulmitiga o'qib bitirmayjadek boshingga o'qidim. Endi yomasiz ekan. Bo'qshab portfelingda ol. Bilan mening eshitganim bor. No bizda ular qo'llanmaylar. Sizdanchi qo'llanalar? Bizda sumka endi, sumka ruschasida tatarchasida. Sumkani oldingmi? Sumkani oldim. Sumkaga to'tirdingmi? Sumkani unutdim. Sumkani unutdim. Nelarni qarasang bolalar darsliklarni, bütün asboblarni deb aytaylik. Kishdan to'tirib qo'yalarmi alla? Yo'q, kishdan. Bütün ishlarni ishlatib, bütün narsani endi kishdan hazırlattirib, bo'xshalarni endi bosqich bilan hazırlab qo'yish. Молодцы, afarin. Всё, seni Meniki qol. Qaysi sinfman? Sinf? Oynaz 11 yosh, Nurma patsani. Shirin chamalaysan meni kerak bo'ladi. Mudarrib kerak bo'lacak. Yaratgan o'qituvchim ul bik qart endi. Pensiyaga ketarga yoshi yetmagan. Hozir pensiya degandan vosh ko'ngillaymi? Bu yangi zakonlar bilan Alloh yordam bersin endi. Pensiyaga ketarga tilovchilarga da. Kitolmay intiguvchilarga degan. Aytma. Biz ishlab bitarmiz endi. Sen ishlab bitarsiz, hali Simitali Liliya. Yana bitta bir g'ajinasi. Shu tema kelib jetdik. Sen bilan bu rubrika uchun zo'r rahmat bizning redaktorlarimizga. Shunday qiziq motor she'rlar olganlar, shunday deb yozib berganlar bizga. Rahmat yo'llovchilarga. Yo'llag'iz ham she'rlarni da, retseptlarni da yo'llarga unutmag'iz bizga. Tamli kirash topshirgan. 4-chi bolaga kelib jetdik. Shunmi? Shun. Allohga shukr. Qutlaymiz. Qutlarga bo'lamizmi endi hozir? No, endi qutlilar tug'ashqana endi. Allohga shukr, eson-sog' yurib bitirga, eson-sog' qutlarga, eson-sog' tabirga, eson-sog' ustirga, sizlar ul balani bir topib qana tugul. 4-chi. Bunda shunday so'rab. Planlashtirdingizmi alla? Oy, bo'ldimi bu? Yo'q. Oy, bo'ldimi? Shunday bo'ladimi bu? Da. Oy. Oy degan. Ko'pmi saqlansang da saqlanib bo'lmaydi. Bitta reklama yasanglar uchun kerak. Bu bizga qog'la. Yara il surgan ishiga aytding, yara aytding shunisi bilan. Sen bilib, ani birinchi xotin qiz bilan irat tugul. Men testni qaradimda endi, sразу. Test qadid o'tdim. Ayi. Ishol tittirib chiqarib ko'rsatdim endi. Sразу. Al narsa. Ketindi sen narsa. Ketindi deriz qalda güldür bu dey. Bak tag'in bir olib qayt.
Yok, anlar inде. Мен чувствую, мен сездім, мен ол бит сразу хатынға сезді. Сен кім деп нәрсе? Ол Лилия, Лил дейін, Лилия дейді, Лилия. Әнисе деп нәрсе сезді. Yok, bizde işte Enise diyse. Ali biz o yaşa gitmedik akırısı. Bir 60'tan sonra evden. Enise. Yarar. Bundan əsin özün. Мен өзім міне көңілім білән кілт-мілт жүрекlerim секіріп қойды да енді мен ярар. Аллах тағала берген, демек бұл біздікі. Аллаға тапшырдық дедің де. Йыладың мısın biraz? Йыладым. Йыламаймын енді хотыңыз йылайшы енді. Балаларыңыз қанша кеттіңіз? Балалар алар сүйініштілер генә, шундай сүйінділер енді. Ол қыз енді Эльвина енді берек. Правда, что ли, они deyip. Ильяс енді вообще коляска бітелі кішкене ойыншық коляска бар, шоңа ойыншықлар тутырады, ішіне уже ул әзірлене енді. Енді ул әзірлене? Әзірлене, ие. Олысы? Әлі ул аңнамай, мында бәбі бар дегештін, қорып тұрайын қоймеген мында бәбі. Әсің ол, көрсет әлі. Но әзірлене. Қайдыр қышларға планаштырып тұрасың? Ие, Алла берсе, ие. 19-шы жылға шыққаш, Алла берсе. 19-шыға әлі? Ие, Алла берсе. Сырысы келіп еттігіне үшінші балаға жер берділер місің? Жоқ, шол бермәділер, әлі шират жетмәді. Кейтейінде, кейін ширатны қойып қасында тұрасың бәлі? 10 мыңда бірінші кіші ол басқан. Несін қозында бастыңсың, юғары станда бәрі басы білмесің шында, районда тезірек берелер деп еді? Жоқ, мен бір прописка қозында. Сен 10 мың, мен бұйыл барған ең басыға 12-ші ме, 13-ші мың дейділер. Но мен бір қараған еді, мені барам екен бұл, өзгерем екен бұл деп. Где-то 6800 едім. Бұл бір 3 айлық. Так что бәлкі мен 4-шіні табуға берілер бәлкі. Но бізге керек түгел. Бізге оқшала табу сейбетерек. Мені шын сейбет бітен әбет көрі. Мен нәрсе айтам, қарайлы, 4-ші балаға ашқызып бітіне, 2 бала тапсаң, 2-ші балаға берелер мат капиталға. Ярты миллион түгін мұсын қойадыр? Білмейм, мен көптен алдым енді, 2-ші балаға жерде, 4-ші балаға нешаптаған мат капитал бермейлер, ә? Бұл 2 тапқыр 2-шер бола бетінде. Мұнда мат капитал мәселен, ә? Ие. Сен язалі бұл тұрда жыр, емі? Ярар. Әде жыр дегеннен шырла әлі. Дауысыңа тұр, менде жыр-жырлысың. Әде өзіңнің өзің yazған жыр әлбәтті қала шағайынды ол? Авторын әйті болсын? Шегір авторы кімдер білән ішлейсің? Ғалия Сәфиуллинның бір бик матур жырын, ғымыр китабы деп атала. Бұл жыр енді көптеннен берлі атай дейінді ол менде. Сен яздың үлген? Яздым, ие. Оның yazылу тарихыншық болды мәне түнінге сағат 12-ле ялғыш? Йо. Менен шектір шылай машиналар, үлде барғанда яшында я шиғырны оқаға шейінді ол шындай теге уйламаған жерден келіп шығайын дол шунда. Қой вақыт кейі бола, сөзі болмай шундай түрліше. Бұл жыр енді ол бір 10 ел елік yazылған жыр. Али апайны мен ғаны шалтыратып, Лилия, қойшаны шлебісің енді бұл жырны. Ол шалтыратады, мейтем ярар вақты жеттір, мейтем пока жоқ али, жоқ. Жырлар көп, именно наконец-то вақты жетті. Вақты жеткен жыр? Сағынғанда тұрмыш мезгілләрін, ашып оқим ғымыр китабын, қар бетінде матур хатирәләр ләззәт алам, оқыған сайын, мында кете дүң барабандар. Аппақ түсті яшілік мезгілләре, інжі харифләрден безелген, көпме оқысам да туяп болмай, яшілік өзі бір ғымыр екен, яшілік өзі бір ғымыр екен. Ay, молодец, aferin, mönəbil. Bu яшілікке бір мәтхия кебек емес шындай. Гимн кебек. Ишеннен да оны яш жағында мұны жырлап болмады. Йо, ғайыр. Менен шектір яшілік уже артта қалып барған вақытта вот какой-то вот теме. Мен ада бір жеріне ихтибар еттім. Көпме оқысам да ма? Көпме тапсам да, бала табып туйып болмай екен деп сен өзгерттірге керек бұл жырына. Вильям Молдағалиев тұтары Сальман қызған артисті. Бүгін бізде бәліш пішірі, тәмлік рәш тапшыруында достар. Бәліші пішіп шығар ма? Кстати, бәліш не қал? Бәліш үсті келе башлаған биктейіз. Біздің пешіндіра ол. Үстін кетіріп, ішін кетірмеске мүмкін. Да. Шуға біраз қысып кербіз бәрін қазірген, әйме?
Dostlar, beliş pişerge tiyiş. Biz onu birazdan küterge tiyiş şulay bit. Öyle şeylep alabız. Bu vakitte siz de şeylep alınız. Demli Küreşi bizde Tatmus TV telekanalında reklama. Dostlar, şulay ittirip Əgirci belişi, Qamoqdanish belişi. Qamoqdanish belişi, Zübeyir belişi pişip çıktık kebek. Biz indi İsin sizəbiz. isin sizəbiz. Bik demli istar aldı. Liliye. Şunday motor bize tuttu. Bilesin hali saldırıyıq indi sündürük. Aşista kile başladı. Ey şu. İndi. Ay qarazlar dostlar. Bizim de kütem indi izilip. İskitkeş beliş. Bik motor. İstir şunday motor kilgen Liliye. Ah! Iskitkish bo'ldi bu. Liliye. Mening bunday ayberda pishirganim yo'q birinchi topqir. Qo'lim pish, ha? Yo'q, men защитный tirnoqlarim bor. Pish ite. Biz buni shulay qarab qana turamiz to'g'ri bo'lar. Men buni uylanam bitadi. Men chog'ishtiram hozir. Almira jibergan foto bilan. Sen g'aybini izlaysan. Men to'g'ri kerak bitdi. Topanni Almiraga bo'lak etirish. Men gadil hukmchi bitmimda. Sabr atish. İse mana shunday da bunda bir so'z tilshir. O'zida motor. Birida kim tugu mana seniki ayrim motor. Aniki ayrim. Agar tangal to'g'ri kelmasa-da, bu shulay. Men hali buni xatni bordi o'ylamaganim. Da. Sen молодец. Akis. No baribir biz Oshib qaraymiz. To'xtali hali bizlar berasiz. Oshib qarmadik. Bismillahirrahmanirrahim. Biz sen belish kesim. Men qiziq. Mana sen qo'ylar qajib. Sen qo'noqlar. Mana ana ime belishni birinchi shiratda tiginan olg'ashdim, biroz ustini qoplab tutorga kerak. Menda shulay ishim bit. Da, shtopaning qomiri yumsharib ketdi, hamma lazerak впитываться etsin uchun. Biz endi unda vaqt yo'q ekan, biz endi bir shotir oshov bizni qirsag'ashdi уже. Bizning oshisi kela boshladi. Shunga ko'ra. Bizning oshisi kela boshladi. Ey, bizning oshisi kela boshladi. Bunday motor sheshaklarni kesirgada shalqiymi? Aytmasam-da. Nima mana jimiraminmi shay? Nishatasin. Bismillahirrahmanirrahim. Belish oshisi kela, belish oshisi kela. Dostlar, eshitasiz Liliyanchik. Vah, aytirib. Tak, to'xta qo'shib. Oshig'ingda. Fantastik bo'ladi hozir. Bo'g'atamiz. Biri men atiga to'xtatirgan ayberni. To'xtatirgan ayber bunda. Bulg'atirgan bilan bunda bilasizmi? Oshqirda bor. Men bilan azrak bo'g'ataman. Chunki iti, между прочим, shunday suxavati bo'lsa-da, bik niq, bulyonni bo'lgan. Sen bit anga hali moyda soldim. Shulay bit. Moy solg'ach begiga. Ayda shulay qoldirik biz buni. Liliya. Qo'yib. Hadi menga qo'shib, men birinchi. Marmaradan bilasan. Pishab. Men qomar rizqlarim, bu rizqlarni pishab aşağı yarataman. Olay aşağı yaramaydi akbek endi. Hali mening ishimni olgansam. Mana bundan vich, mana bunda bulyonlarni mana boshqa. Boshqa qomar qo'yib. Kim birazdan yuk solgan ish bit. Ozgina chunki Tamli bo'lgan. Qaraqlar atish. Liliya. Tamli ketdik. Bunday ekstremalniy случайлар uchun begevat bu balish. Bu bek yaxshi bu. Liliya. Hide erkinlab pishirib tug'ilindi, no nicho. Shog'undagi oshab bitirib bo'lmas. Yaxshi tug'il. Tamam. Barda pishgan, barda yaxshi, молодец. No taban miranaqa. Toba bugun bu otnada Kida. G'oyish rayonini Almiraga Liliya. Обоюдный ikki yoqdan da tegiz Yo'q, bo'laychi, korobkasi senga qola. Tabasi biz Almiraga Yo'q, men siyinib, shulay yo'q sening bilan. Albatta. Fotografini qo'yib yuborsin, ham. Bir fikrda Almiraga bu tomonni bo'lak etarga rizaman. Chunki shundan da shunday retseptlar jiberib, shulay topshiriqlarda qatnashgan uchun sizga bek zo'r rahmat. Rahmat Almira, ham uning oilasini. Hamali shu Almiraning belish orqasida men shulay sheshak yutib yasarga öğrendim. Mana bek. O'z umrimda davom etib belish pishirgan. Almira rahmat demak. Ham umuman aytirga kerak, bizning artistlarimizga, ajrchilarimizga ham bu sezondan olib televizion tomoshachilarimizga da haligi tobalarni bo'lak etuvchi ol Ko'kmar metal savdo zavodi oshiq aksionerlik jamg'armasi. Ko'kmar, mana ko'rasizmi, shunday firmaning har bir tobalarida Ko'kmar deb yozilgan shunday. Ko'kmar savdo markasi ol vaqt bilan sinalgan savdo Germaniya texnologiyasi bo'yicha o'zimizda Rossiyada yetishtirildi. Hamduslarning Instagramda o'zlarining akkauntlari bor. Yoziling'iz, ularning turkumlaridan qo'shiling'iz, ularda turli aksiyalar o'zab, ham sizda haligi tobalarni o'ta olashaqsiz. Bu o'rnada biz endi albatta qutlaymiz. Almirani. Liliya ko'rib turasizmi bizning osh bo'lmasida big motor jihozlar. Haligi
Менә бу өстәлләрне барысында килеп урнаштырды безгә центр мебели кибете. Журналистлар урамы 56-нчы йортта ул урнашкан. Әгәр дә сез аларга мөрәҗәгать итсәгез, бары тик сентябрь аенда гына әлеге җиһазларны игезгә кайтарып бирү һәм урнаштыру буш кабылачак. Мөрәҗәгать итегез, бик зур рәхмәт безнең спонсорларыбызга. Без бүгенгә тапшыруны төгәллибез. Һәм китәбез чәй Һәм эчәргә. китәбез чәй эчәргә, һәм инде безнең коллектив зур, алар да шулай бәлешне көтеп торалар. Безнең кебек, дуслар, сез дә языгыз безгә, юллагыз үзегезнең рецептларыгызны, кызыклы рецептларны, оригиналь, матур, шәп рецептларыгызны һәм шундый күкмара табалары отыгыз. Киләсе очрашларга кадәр, Лилия. Рәхмәт сиңа, Булат. Шундый Рәхмәт. күңелле булды. Сиңа рәхмәт, Лилия. Сиңа уңышлар концертыңда, әлбәттә, гаиләңдә, Рәхмәт. бөтен өлкәдә дә сиңа уңышлар теләп Амин. бары тик. Бик зур рәхмәт. Син чын хуҗа икән. Рәхмәт. Миннән лайк. Дуслар, сезнең белән саубуллашабыз. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне Татмус ТВ телеканалында атна сайын күзәтеп барып. Сау булыгыз.